Юллар, юллар. Фәкать аларны узганда гына кеше үз уйлары, хатирәләре, хыяллары белән ялгыз кала аладыр. Озын, узак, гүя шиксез чакрымнар аша Урал таулары, урманнар, сулар күз төсенә буялып каршы ала безне. Матур. Сыклану хисенә ләззәтләнеп барабыз. Көчле, бай, горур дигән сүзләр килә телгә. Кайчандыр татарлар шушы юлларны бәхет эзләп кичкәннәр бит. Монда халкыбыз язмышына мәңгегә кереп калган шахталар күп. Тормыш юлыбызда біз бик күп төрле сынаулар аша узабыз. Алар безне җитдирәк, сабыррак булырга өйрәтәләр. Бәхетле булу безнең үзебездән тора. Хәзер без Свердловск өлкәсе Буланаш бистәсендә. Бу бистәдә бик күп татар халкы шахталарда эшләгән. Менә бу 3нче шахта, инде ул ябык, ләкин безнең татар халкы монда барыбер үз үзен югалтмаган. Свердловск өлкәсендә 300 меңнән артык татарлар яшәгәне мәгълүм. Монда 40-тан артык татар авыллары исәпләнә. Гомумән, халкым бу якларны үз итеп яратып яши. Буланашның шахтерлар бистәсе икәнен бәлки менә шушы һәйкәл генә дәлиллидер. Тик милләттәшләребез үз җайларын тапкан. Без моның хаклыгына алар белән булган очрашулардан соң инандык. Ну, в основном татар халыклар монда шахта эшләгән юк. После закрытия шахт, конечно, хәзер монда и завод бар, бик зур завод, Буланашский машиностроительный завод. Монда комбинат железобетонной конструкции бар, монда колбасная фабрика безнең бар. Монда бик күп теге предпринимательләр, частный предпринимательләр, алар бирәләр кешегә. Так что, ну, турабыз, яшибез, эшлибез. Безнең халык ул бер кайда югалтмый үзен. Все равно безнең халыклар иң трудолюбивый кеше. Безнең монда и бәйрәмләр үтә, эшләр үтә инде. Бөтен проблемалар белән бу декада обсуждать итәбез без. Безнең инде 10 ел инде как Сабантуй возродили. Бик зур бәйрәм. Бик зур рәхмәт Казан артистларга. Ел саен киләләр безнең Сабантуйга. Ә кайчандыр гөрләп торган чор хатирәләре музейда яши. Монда тупланган язмалар татар халкының батырлыгы хакында сөйли. Мәсәлән, Госман Миннигулов районның беренче социалистик хезмәт герое. Шахтерлар династиясе дигәндә Кәримов, Әшитов, Шәһәбетдиновларны атарга була. Гыйрфан белән Минҗихан Шәһәбетдиновлар гаиләсе 12 бала тәрбияләп үстергәннәр. Барысының да язмышлары шахта белән бәйле. 1986 елда инде 65 кешелек гаиләнең хезмәт стажларын санасаң, 400 елга җитә. Оныклары белән 5 гасыр дигән сүз. Әйе, тормыш дәвам итә. Шул көчле улларыбыз, кызларыбыз үрнәгендә яңа буын тәрбияләнә. Буланаш бистәсендә яшәүче милләттәшләребезнең милли мәдәни үзәкләре бар. Аның каршында 2000 елны матур иттереп Таң йолдызы исемле ансамбль оештырып җибәргәннәр. Әлеге апаларның дәртенә, тормышка булган мәхәббәтенә таң калырлык. Табигать кочагына чыгып, матур җырлар суздылар алар. Күпме дәрт, илаһилык алар күңелендә. Ә бит тормышлары җиңелдән түгел. Шул арада балалары җыелды, оныклары шатланып, әбиләре куенына тымырылды. Наз, бәхет, катыш күренешне күреп куандык. Ә көз шушы матурлыкка үз буяуларын өстәде. Бер тын әлеге апаларның җырына бәйләп, табигать ана әсир итте үзебезне. Алтын көз белән хозурланып юлга кузгалабыз. Буланаш бистәсендә яңа мәчет сафка басачак. Аның өчен янып йөрүчеләр белән очраштык. Аксакаллар көн саен төзелеш барган җирдә. Бер генә ташыда алар карамаганнан читтә калмый. Сөенә-сөенә дугаларын җиткереп карап төзетәләр алар аны. Ә башлап йөрүче эшмәкәр Таһир Тохватуллин. Аның максаты шушында гомер итүче халкына изгелек кылу. Әйе, нәкъ менә шушында егетләр матур яшәргә көч бирә, рухыбызны ныгыта безнең. Рәхмәт аларга. Без Свердловск өлкәсе Октябрьск бистәсендә. Көзге көн кисезләнеп тора. Салкын җил безне җылы учак эзләргә мәҗбүр итте. Күп вакыт юлда чакта урман буйларында яки шәһәр читендә чәй йортлары күзгә чалына. Менә без дә шундый җиргә тукталырга булдык. Исеме дә бит учак. Йорты да үзенә тартып тора. Түргә уздык һәм авыл өенә кергәндәй булдык. Монда бөтен әйбер халкымның үткәнен хәтерләтә. Без музейда түгел, ә татар егете үз куллары белән салган, безнең халкыбызның борынгы йолаларын, гореф-гадәтләрен саклаган милли учакта. Без шәйханә хуҗасыннан ни өчен менә шундый бизәлешне сайлаганы хакында кызыксындык. Минем бу уй, мин үземчә уйлыйм, килгәндер минем карт әнидән, карт әтидән.
потому что біз татар халық, біздің бар традиция. Мынша шапқанда қарт әней бізні шабайы. Улым әбейні әбей тіп өз, бабайны бабай тіп өз. Аю кібік күшлі бол. Вот бұл традициядан менің қартайындан қалған мешіні өзім еске түшіріп, шулай ясап қойдым. Бұл сіз көрген бүтін әрбір, бұл ат шаналары, ат арбалары бүтін біздің халқымызны есіне түшкен бала шағына қайтара. Бұл біздің тарих, татар халқының тарихы. Ашык йөзле хуҗа безне чәй ичеп, ял итеп алырга чакырды. Ничек инде чәй кыймаксыз булсын. Әнә түрдә зур мич, аның алдында бер кыз бала кайнаша. Димәк, монда һәр вакыт кунакларны көтеп алалар. Хәзер мин сезгә татар халкы яратып ашый торган кыймак әзерләү серләрен ачам. Моның өчен безгә әзер хәләл кыймагыны кирәк, сыек май, сөт. Кыймакны без мичтә пешерәчәкбез. Мин камырны бутаганчы, безнең мичебез әзер була. Менә аның сире шунда инде. Мичтә пешкән кыймак бик тәмле булачак. Менә безнең камырыбыз әзер. Ул яңа гына аертылган кыймак сымак. Хәзер без табаны табагач белән алып, мичкә тыга торабыз. Ул кызарга тиеш. Шулай җәеп җибәрәбез һәм мичкә тыгабыз. Бер ягы пешкәч, без кыймакны әйләндерәбез. Менә безнең кыймагыбыз пеште. Хәзер мин үземнең теләкләремне сезгә җыр аша җиткерергә телим. Октябрьск бистәсе өлкәнең баш каласы Екатеринбургтан ерак түгел. Монда халык үз йортларын җиткереп, муллыкта яши. Ерактан мәчетләре балкып тора. Кайда гына төпләнмәсен халкым Аллаһ йортын төзегән. Бу территорияда монда 60% мусульманнар яши, татар, башкорт халкы яши. Башкириядан, Татариядан, Чиләбе облысынан килеп елганнар. Әлегә хәтта без бөтен нәрсәне шәригать хөкеме белән мәйетләрне тәрбияләп килдек. Балаларга исем кушып, дингә юл ачылды, инде тизрәк дин юлына басарга кирәк. Балаларыбызга, яшьләребезгә, хут балаларыбызга өйрәтеп калдырырга кирәк. Берәү дә мәңге тормаган, пәйгамбәрләр дә үтеп китеп торганнар. Безгә дә шул балаларны, якыннарны, туганнарны өйрәтеп калдырырга шундый ниятләр инде. Монда салынган мәчет манарасы бик үзгә диделәр безгә. Аны ясаучы оста шушы җирлекнеке икән. Мәчет ишек алдында урнашкан өстәханәгә үттек һәм алтын куллы кеше белән таныштык. Фәрит Рәшит улы һөнәре буенча токарь. Инде күп еллар элек мәчет гөмбәзен ясарга керешкән. Аны нәрсә этәргән соң? Изге эшләр кылау, мәчетләр, бу эшләр 100 елга бер тапкыр эшләнә, үзегез беләсез. Бу изге эштә аның үз алымы бар. Башта менә шушындый тутыкмый торган тимерне борып, 2 кәсә ябыштырып эшли. Аннан аларны бик яхшылап эшкәртә һәм кара каршы ябыштыра. Түгәрәк хасил була. Бер манара өчен 2 түгәрәк, берсе зуррак, аннан калган өлешләре ясала. Аен кискәндә дә үз алымын куллана ул. Әзер гөмбәзнең һәр кисәгә аерым,
Аны хәтта сез дә җыя аласыз, диде оста. Һәм билгеле, мин моңа алындым. Әлеге манараның менә шушы ныгытмасы иң беренче куела торган. Аның менә шушындый борылып куела торган махсус өлеше бар. Менә моны керткәч, кигерткәч, ул менә шушы болтлар белән ныгытылып куела икән. Башта шушы ныгытмасы менә иң беренче, аннан соң менә шушындый өлеше бар, кичкенә генә. Аннан соң шуңа утыртабыз инде менә бу. Бик авыр, әмма дә ләкин бик матур иттереп эшләнгән. Аннан соң менә бу үзәген тыгабыз була, борып куябыз. Менә шулай бик җайлы гына ныгытылып куела ул. Менә шушы шарын куябыз. Ул менә шулай кертелә. Җумрый өлешен аны ныгытып куябыз. Аннан соң инде менә бу очлы өлешен. Алар бик җайлы утыралар. Шундый тыгыз булып, әйбәт булып, бик уңайлы. Һәм инде соңгы өлеше ул менә шушы ай. Һәм ул шулай ук борылып куела. Мондый гөмбәзләр инде бик күп татар авылларындагы мәчетләрне бизи. Урнаштырыр өчен дә бит авыр транспорт соралмый. Бик гади, кеше белән менгереп була. Бик һәвәс шул безнең халык. Урам буйлап барабыз. Һәр бакчада диярлек тырышып эшләүче кеше. Әйе, вакыты да шундый. Кышка кергәнче көзге байлыкны урнаштырып, бакчаларны тәртиптә калдырырга кирәк. Без Фердинанд абый һәм Рахибә апа Камаловларда. Алар кайчандыр яшь гаилә бу җирләргә бик күпләр кебек бәхет эзләп килеп төшкәннәр. Bir-birimizдің қолға қол тұтырып яшадық. 3 балабыз бар. Совхозға келдік. Совхозда бик әйбәт яшадық. Балаларыбыз алай біздің школда йөрделәр. Бик әйбәт укыдылар. Безгә караңгы китермәделәр. Нашар юлда йөрмәделәр. Булай әле Аллаһка шөкер үз дөньяларын көтәләр. 8 внуклар, внучкаларыбыз бар. Внукларыбыз үзебезне бәхетле дип шутлайбыз. Аллаһка шөкер, менә гаиләләребез шулай зур, балаларыбыз күп, Тәртипле. внуклар, внучкалар тагы бик күп. Менә шулай бик матур тату гына яшәп ятабыз, Аллаһка шөкер. Безнең мөселман халыкларының, татар халыкларының барысында менә дә Ходай Тәгалә саулык, сәламәтлек бирсен. Бик матур гына дип яшәйек. Бергә булайык, бердәм булайык. Тапшыруыбыз башында сүзебезне Свердловск өлкәсендәге шахталардан башлаган идек. Сәяхәтебездә нәкъ менә җир куенына кереп, шул патшалыкның бер генә сукмагын таптап карыйсы килү теләге белән янып йөрдек. Юлыбыз безне Березовск шәһәренә китерде. Беренче алтын табылган кала икәнен бик яхшы беләбез. Ә менә мондагы руда идарәсенең генераль директоры безнең милләттәшебез булуы безнең өчен бик куанычлы яңалык иде. Тумышы белән Татарстанның Нурлат районы Кычыткан авылыннан булган Фәритне бик яхшы каршы алды. Бу якларга ничек килеп чыгуы хакында кызыксындык. Баксаң, иңелек әти-әнисе эшкә килгән, аннан инде төпләнеп тә калганнар. Фәрит үзе Свердловск шәһәрендә Тау институтын тәмамлап, алтын эшли торган оешмада хезмәт юлын башлый. Аннан соң аңа баш инженер урынын тәкъдим итәләр. 2008 елдан ул әлеге хезмәтендә. Үзе турында күп сөйләргә яратмый, ә менә халкына хөрмәте яралып ята. Әгәр Березовский шәһәрендә 38% татар яшәсә, шуның 25% аңарда эшли икән. Яратам, үзе безнең халыкны бик яратам. Менә урамда татар теле ишетсәң, туктап, менә күпме сөйлиләр, шуның хәтта туктап тыңлап тора. Бик яратам безнең халык. Алар бүтән кеше.
Көй булса да, менә шәһәрдә булсамы, авылда булсамы, бик йомшак көңелле, изгелекле безнең халык, тырыш. Иң ответственный менә эшләрне бирсәң, тикшереп йөрергә кирәкми. Ышанычлы шул. Эшләре бик җаваплы аларның. Элек бу оешма алтын гына юган. Хәзер алар вакташ төзелеш материалы да җитештерәләр. Шахталардан суыртылган суны чистартуга алынганнар. Билгеле, монда алтыннан кала тау бәллүре, малахит, топаз, яшма кебек кыйммәтле ташлар да табыла. Шиксез бик зур хезмәт ятамында. Кыскасы, хөрмәтле тамашачым, без дә шахтерлар урынында булып алырга, алтын чыга торган шахтага төшәргә булдык. Бездән калмагыз. Безне менә шушындый махсус киемнәргә киендереп, 500 метр түбәнгә алып төшәчәкләр. Анда алтын табыла. Яшермим. Бер төркем журналистлар төялгән лифт аска төшә башлагач, курку да, шикләнү дә хисләре уянды. Белгәннәрегезне укыгыз диючеләр дә булды. Без беренче тапкыр узабыз бу юлны. Ә бит монда эшләүче милләттәшләребез көн саен. Алар нәрсә уйлап төшә икән? Менә инде 3 гасырга якын җир ана аларга үзенең куянын ача. Шулай гына булсын инде. Төшеп җиттек. Өстән су тамгалый, аяк астында гүя яңгырдан соң җыелган сулыклар. Безне узатып баручы бик җентекләп шахта белән таныштыра. Значит, поперек этих гранитов, вот видите, их жилки идут. Ну, они как бы тут, вот их видно, как бы характерные жилки. Вот этот сульфид, вот это как бы золото, да. Вот в нем золото и есть. Оно его не видно, но мелкодисперсно, его надо обрабатывать химическим путем. Ә без дөньябызны онытып шул мизгелне туеп калырга, уйларыбызны җигәргә тырышабыз. Әкияттәге кебек йылык-йылык килгән катламнар менә алар. Җир анабызның яшереп җыйган хәзинәсе. Кеше аңа да юл тапкан бит. Гаҗәп. Минем кулларымда составында алтын булган пирит казылмасы. Без җир өстеннән 500 метр түбәнлеккә төштек. Шушы тирәнлектә 67 чакрым юл салынган. 1 грамм алтын өчен 80 сутыйдан артык җирне казыйлар икән. Билгеле, шартлатып та эшлиләр. Менә нәкъ шушы рельслар буйлап вагоннарга куеп, инде руданы өскә күтәрәләр. Әйтергә генә ансат. Ул чакрымнарда күпме халкым хезмәте, ачык күз яше да, авыр язмышлары да, шул ук вакытта батырлык, көчле рухта ята. Бик авырлык белән табыла икән бу алтын дигән уй килде башка. Үзебез дә сизмәстән шахта киен суздык. Тамактагы түйір катыш сагыш җыр булып җир асты юлларына таралды. Күпләр язмышына кушылгандай булды. Без бер мизгелгә шушында тир түккән милләттәшләребез хисен тойдык. Шахтадан чыккач, без кабат шушында эшләүче милләттәшләребез белән очраштык. Алар безгә, без аларга әйтәсе сүзләр, сораулар җыелган. Рәхмәт сезгә, зур йөрәклеләребез. Сез тарихи ватаныгыздан меңләгән чакрым ераклыкта яшисез. Ә менә җир анага якынрак күрәсең. Сакласын иде ул сезне. Тагы да душ булырга. Безнең менә шушы Советский Союз вакытларында бик таралды безнең халык. Бик таралды. Бер-беренә йомшаграк булырга, внимательный булырга, булышырга бөтенесенә кирәк инде. Татар халкына менә безнең халык дип тагы да тырышып булышырга. Булыша Фәрит әфәнде, кулыннан килгәнчә булыша. Әнә яңа мәчетләре горур басып тора. Татарларның бергә аралаша, җыелып фикерләшә торган урыннары, татар-башкорт милли мәдәни үзәкләре бар. Анда 1988 елдан бирле Курай ансамбле эшләп килә.
Unutасыбыз, югалып каласыбыз килми милләт буларак. Буның эчендә оештык та, шуның өчен менә үз күңелебезне күреп, кеше күңелен күреп, үзебезнең шәһәрдә яшәгән милләттәшләрнең күңелләрен күреп, менә шулай концертлар куеп, ял кичәләре үткәреп, Сабан туйлары үткәреп, ураза бәйрәмнәре, дини бәйрәмнәрен бөтенесендә менә шул мәдәният ягында күчереп, менә шулай үз күңелебезне күреп яшәп ятабыз. Менә сабан туйлары үткәргән вакытта инде без хәзер сабан туйлары шатланып, рәхәтләнеп үткәрәбез, чөнки безнең финансовый вопросны решать торган үзебезнең байларыбыз бар. Попечительский советның рәисе дип йөртелә, мәчет карамагында оешкан безнең попечительский совет. Аның исеме Нәбиуллин Фәрит Миняхметович. Бүгенге көндә ул безнең менә шәһәрдәге руда управлениеның рәисе, директоры, генеральный директор Березовское шахта управление дип атала. Бу үзәккә яшь буында тартыла. Алар өчен төрле кул эшләре түгәрәкләре булдырылган, ана теле укытыла. Шушы менә гореф гадәтләрне татарның матур бизәкләрен үзебезнең балаларга җиткерәсебез килә. Кызларыбызны шигүгә өйрәтәсебез килә. Менә шуннан чыгып инде мин библиотекага яшь балаларны, кызларны 12 бала йөри минга, бакага. Алар инде шушы библиотекага атнага бер тапкыр килеп, без алар белән татар орнаментлары кушып шигәргә өйрәнә башладык. Һәм инде тормышта кирәкле әти, әнидән башлап исәмсез сүзләрен кертеп, кирәкле татар сүзләрен өйрәтәбез. Әлбәттә, алар матурлыкка тартылырга тиеш, ә халкым аны тудыра белә. Менә тагын бер сәяхәтебездән кайтып киләбез. Кемдер безнең белән очрашудан тәм тапкан, бушанып калгандыр. Бик күпләр безнең аша тарихи ватаннарына сәламнәр юллады. Ә безнең күңел сандыгыбыз тулы, юл йомгагыбыз бик зур. Шушы тапшыру кысаларында без аны сүтәргә тырыштык. Ә чынлыкта исә без милләттәшләребез өчен горурланып кайтабыз. Юк, югалмый аларның салган эзләре, батырлыгы, моңа рухы. Көчле алар, бик көчле. Рәхмәт сиңа, халкым.